Батыр үзе өлсе де, исеме өлмәс. Татар халык мәкале. Хәерле көн, дуслар! Бүген безгә кунакка Казан шәһәренең 90-нчы гимназия укучылары Айзат белән Зөфәр килгән. Сәлам, дуслар! Сәлам! Сәле, таныш булыйк. Зөфәр булам инде мин. 90-нчы гимназиядә белем алып йөрим. 5-нче сыйныфта укыйм, баскетбол һәм йөзү төрекләренә йөрим. Татар телен дәресләрен яратам. Мин Мушин Айзат. 90-нчы гимназиядә 5-нче сыйныфта укыйм. Футболга йөрим, дипломнар да бар. 9 май җиңү көне. Бөек ватан сугышы. Кешелек тарихында иң зур кораллы бәрелешләрдән санала. Илебездә сугыш җиле кагылмаган бер генә гаиләдә юктыр. Шуңа күрә безнең ул дәһшәтле көннәрне онытырга хакыбыз юк. Бүгенге акыл батылда да сорауларыбыз шул хакта булыр. Тапшыруның беренче турын ачык дип белдерә. Беренче тур дөрес җавап. Сорау яңгырауга катнашучылар үз җавабына бәя бирә. Бердән алып 10-га кадәр бал куярга мөмкин. Җавап вариантлары яңгырагач, катнашучылар чиратлап җавап бирә. Җавап дөрес булса, куелган бал катнашучы исәбенә күчә. Инде ялгышсагыз, бал бирелми. Кагыйдәләрне искә төшердек. Инде беренче сорауны яңгыратам. Җиңү байрагын Рейхстагка кайчан кадыйлар? Рейхстагның нәрсә икәнен кайсыгыз әйтә ала? Ул Берлинда урнашкан мәшһүр тарихи бина парламент, шулаймы? Парламент бинасы шулай. Иң элек балларны куйык әле, егетләр. Беренче булып Зөфәр җавап бирәчәк, шуңа күрә балны да беренче булып ул куя. Ничә бал куясың? 5. 5 кенә бал куясың. Яхшы. Аның көндәше Айзат ничә бал куя? 6. Айзат 6 бал куйды. Балларны белек. Хәзер мин сезгә вариантларны күрсәтәм. 3 май, 30 апрель, 9 май, 22 июнь, 25 апрель. Зөфәр, әзерме син? Җавабыңны тыңла. 3 май. Диплом. Син 3 май дип саныйсың. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Айзатның чираты ничә беләсең? 30 май. Апрель. 30 апрель дип саныйсың. Яхшы, җавапларны кабул иттем. Берлинның парламент урнашкан бинасы Рейхстагка кызыл әлем үлемле дошманның тәмам җиңелүен аңлаткан. Чынлыкта кем беренче булып кадыйсың ул байракны? Бу хәл 1945 елның 30 апрелендә төнге 11 яртыда була. Рейхстаг түбәсенә җиңү байрагын кадаучылар арасында татар егете Гази Заһидов табылган. Моннан берничә ел элек батыр сугышчыга Казанның җиңү паркында һәйкәл куелды. Без икенче сорауга күчәбез. Сугыш башлану һәм фашизмны җиңү турында хәбәр иткән диктор. Хәзер инде беренче булып балны Айзат беренче бал куя. 10 бал, яхшы. Аның көндәше Зөфәр ничә бал куя? Инде 10 бал куя. Зөфәр дә 10 бал куйды. Балларны белек. Хәзер вариантларга күз салыйк. Анна Шатилова, Игорь Кириллов, Юрий Левитан, Игорь Левитин һәм Георгий Жуков. Айзат, тыңлыйсың? Юрий Левитан. Айзат Юрий Левитан дип саный. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Зөфәрнең чираты, син ничек саныйсың? Юрий Левитан. Демәк, син Айзат белән килешәсең, шулаймы? Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Өченче вариантны санарга кирәк иде. Сугыш башлану һәм фашизмны җиңү турында хәбәр иткән дикторның исем-фамилиясе Юрий Левитан. Совет заманында ул иң билгеле кешеләрнең берсе булган. Халыкка радио аша бөек ватан сугышы хәбәрләрен җиткереп торган. Сугыш дәвамында Левитан барлыгы 2000 яңалык һәм 120 ашыгыш хәбәр укыган. Тавышы белән ул солдатларда һәм бөтен совет халкында җиңүгә ышаныч тудырган. Дәвам итик. Киләсе сорау. Беренче җиңү парады кайчан үткән? Зөфәр, син бу сорауга ничә бал куясың? 10 бал. 10 бал. Яхшы, аның көндәше Айзат ничә бал куя? 10. Айзат та 10 бал куйды. Яхшы, балларны белдек. Хәзер мин сезгә вариантларны күрсәтәм. 9 май, 1 май,
22 iyun, 24 iyun hem 12 iyun. Züfer neçe bilirsən? 9 may deb o'yladim. 9 may deb sanırsın. Yoksa cevabını kabul ettim. Menje 9 may. İkiniz de 9 mayda deb sanırsın. Yoksa cevaplarınızı kabul ettim. Moskovning Qizil Meydanında birinchi Jimu paradi 1945 yılının 24 iyunida o'zadi. Jimu tantanasini Sovetlar Soyuzi marshali Georgiy Zhukov qabul etgan. Paradda 1400 kishili jiyilma harbiy orkestr qatnashadi. Barabanlar tovushi ostida askariylar tormor etilgan fashist askarlarining bayroqlarin Lenin mavzoliyi oldina o'rnashtirilgan bosmaga arg'atadi. Bu kadrlarni sizning endi televizorlardan ko'p topqirlar ko'rganingiz bordir. Bu birinchi turning 3-so'rovi edi do'stlarim. Shulayda bizning 50 turda Zufar 10 ball, Oyzat 16 ball to'pladi. Biz davom etamiz. Olda ikkinchi tur. Bu turda bugün biz sizning bilan Buyuk Vatan so'nggi so'zligini borlarmiz. Tarix darsliklarida Barbarossa, Zhukov, Katyusha, Is, Il-2 degan otamalar ismlar yashashiraydi. Ular kimga kiyinarsa, sizning burish shularni durust bilgiryapti. Har durust to'g'ri keltirilgan javob uchun mendan sizga 1 ball. Yolg'ishasiz ekan, ball da berilmaydi. Qoidalar bek oddiy. Borasida anglashilsa, e'tibor bilan ekranga qaraymiz. Birinchi bag'anada Barbarossa, Zhukov, Katyusha, Is, Il-2. Ikkinchi bag'anada harbiy mashina, plan, ishqish, Jimu marshali ham tank deyilgan. Oyzat hazır mısın? Olaysa gittik. Barbarossa, Plan. Zhukov, Jimu marshali. Katyusha, Harbiy mashina. Is, Tank. Il-2, ishqish. Yaxshi Oyzat. Sen bitta javob berding, men sening javoblaringni qabul etdim. Hozir Zufarning ishorati. Zufar hazır mısın? Eye. Olaysa gittik. Barbarossa, Plan. Zhukov, Jimu marshal. Katyusha, Harbiy mashina. Is, Ishqish. Il-2. Isni boshqa şey desmi? Eye. Is nasıl? Tank. Il-2. Ishqish. Yaxshi Zufar, javoblarimni qabul etdim. Bitta javob berdingiz. Bir javob berdingiz ekan. Hozir bilamiz. Barbarossa dushmanning SSSRga berib kirib ham yashin tezligida hujum etib plani. Otamasi 12-asrda yashagan imperator Friedrich Barbarossa hurmatine elgi shaxsiy tarixga yo'llab olishi olarak kirib qolgan. Georgiy Zhukovni holatda Jimu marshali deb erdilar. Buyuk Vatan so'nggishining barliq iri operatsiyalari deyarli naq mana onun yetakchiligida o'tdi. U 4 taqir Sovetlar Soyuzi giroyi bo'lgan shaxs. Xotin qiz ismini yurtsa-da, Katyusha bek qo'rqinish harbiy mashina. Rossiyada hatto onun o'z kunida bor. 14 iyul 1941-yilning naq shu kunida reaktiv artilleriya qurilmasi birinchi topqir dushmanni o'tqa tutgan. Is degan og'ir tanklar bo'lgan. Erga abbreviatura Iosif Stalin degan nomlada. Onu bizdagilar nemetslarning tigrlarına javob etib yasagan. Il-2 degan ishqishlarni esa zamonida ishlatilgan tank deb aytganlar. Buyuk Vatan so'nggi yillarida eng keng taralgan ishqish. Mana shunday edi ikkinchi turimiz. Ham ikki qatnashchimiz da bu turda 5 ball to'pladi. Umumiy hisob haliga bo'laroq. Zufarning 15, Oyzatning 21 ball bo'ldi. Biz 3-turga oyoq bosamiz. Üçüncü turimiz qoidalari birinchi turnikiga o'xshash. Shulay yo'q, 3 so'rov ham javob variantlari. Javobni qatnashchilar o'zlari beradi.
Тик бу юлы артык җавап вариантын сайларга кирәк. Ягъни дөрес булмаганын. Бик игътибарлы булыгыз. Әгәр сез әзер икән, мин беренче сорауны укыйм. Хәрби һөнәрләр. Балларны куябыз. Шират Зөфәрдә калды. Зөфәр ничә бал куя? 10 бал. 10 бал. Яхшы. Аның көндәше Айзат ничә бал куя? 9. Айзат 9 бал куйды. Яхшы, балларны белдек. Хәзер игътибар белән вариантларга күз салыйк. Снайпер, сапер, танкист, тупчы, ягъни артиллерист һәм генерал. Зөфәр, син ничек саныйсың? Тупча. Димәк, син тупчысы дип саныйсың. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Айзатның шираты. Генерал. Синеңчә, әлеге исемлектә генерал артык шулаймы? Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Исемлектәге артык җавап генерал. Чөнки ул һөнәр түгел, нәрсә? Звание. Хәрби дәрәҗә. Дөрес, Айзат. Ярый. Хәзер мин сезгә киләсе сорауны яңгыратам. Җиңү көне атрибутлары. Баллар куябыз. Айзат, син бу сорауга ничә бал куясың? 10 бал. Яхшы. Аның көндәше Зөфәр ничә бал куя? Мин дә 10 куям. Бал. Яхшы. Катнашчылар балларны куйды. Хәзер мин аларга җавап вариантларын күрсәтәм. Георгий тасмасы, кызыл кәнәферләр, шәм, мәңгелек ут һәм салют. Айзат, ничек саныйсың? Шәм. Димәк, синеңчә әлеге исемлектә шәм артык шулаймы? Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Зөфәрнең шираты. Шәм. Димәк, син Айзат белән килешәсең. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Хәзер артык җавапны белик. Георгий тасмасы, кызыл кәнәферләр, мәңгелек ут, бәйрәм салюты. Җиңү көне дигәч, күз алдына нәкъ менә шушы әйберләр килеп баса. Алар бәйрәмнең аерылгысыз атрибутлары. Өченче вариант шәмне сайларга кирәк иде. Хәтер шәме акциясе хәтер һәм кайгы көне уңайыннан 22 июнь көне уза. Аның максаты Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алу. Өченче турның соңгы сорауына да килеп җиттек. Ул булайрак яңгырый. Фронтовик, шагыйрьләр. Зөфәр, син бу сорауга ничә бал куясың? 10 бал. Яхшы. Аның көндәше Айзат ничә бал куя? 9. Айзат 9 бал куйды. Балларны белдек. Хәзер мин сезгә вариантларны күрсәтәм. Әйдәме, Зөфәр, җавап биреп кара. Фәнис Яруллин. Димәк, синеңчә Фәнис Яруллин фронтовик шагыйрь түгел. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Хәзер Айзатның шираты. Энес Кари. Синеңчә Энес Кари фронтовик шагыйрь түгел. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Сугышта татар әдипләре алгы сафта көрәшкән. Фронтта 104 язучы булган. Шуларның 31-е туган җиренә әйләнеп кайтмаган. Муса Җәлил, Фатих Кәрим, Бари Рәхмәт, Энес Кари һәм башкаларны без фронтовик шагыйрьләр буларак беләбез. Ә менә Фәнис Яруллинга сугыш башланганда нибары 3 кенә яшь булган. Исемлектән нәкъ менә аны сайларга кирәк иде. Шулай итеп, бу турда безнең Зөфәр 20 бал, Айзат 19 бал җыйды. Гомум исәп әлегә булайрак. Зөфәрнең 35, Айзатның 40 бал булды. Менә шундый исәп белән без уенның хәлиткеч турына керәбез. 4-нче тур. Дүртенче тур башкаларына бөтенләй охшамаган. Биредә һәр катнашчыга да 10 сорау әзерләнгән. Җавап вариантлары юк. Сорау яңгырауга тиз арада җавап бирергә кирәк. Җавап дөрес булса, 1 бал катнашучы исәбенә күчә. Беренче турны Айзат синең белән уйный. Әзерме син? Алайса киттек. Сугыш беткән ай. Май. Дөрес. Бөек Ватан сугышы чорында ил белән кем идарә иткән? Сталин. Дөрес. Беренче җиңү парады кайсы шәһәрдә үтә? Берлин. Мәскәүдә. 900 көн камалышта булган шәһәр. Блокада. Блокадада 900 көн булган шәһәр. Берлин. Ленинград. Ленинград.
Җиңү символы итеп күкрәккә беркетелә торган тасма. Георгий тасмасы. Дөрес. Татарстаннан Советлар Союзы герое исемен алган бердән-бер хатын-кыз. Алга. Мәгълүмат Сыртланова. Пуля, снаряд тирдән саклану өчен тирән һәм озын чокыр. Нәрсә казыйлар, качарыш? Не помню название. Окоп. Окоп. Бөек Ватан сугышында һәлак булган солдатларга мәңгелек дан символы нәрсә ул? Звезда. Мәңгелек ут. Вечный огонь. Галекут. Тормыш юлы кайсы күл аша үткән? Алга. Ладога. Һәм Казанда сугыш чоры техникасы куелган парк. Bilmem. Җиңү паркы. Şimdi. Шулай итеп Айзат безнең бу турда 3 балл җыйды. Хәзер Зөфәрнең чираты. Зөфәр, син әзерме? Әйе. Алайса киттек. Сугыш башланган ай. Июнь. Дөрес. Фашист гаскәрләре белән кем идарә иткән? Гитлер. Гитлер, дөрес. Мамай курганы кайсы шәһәрдә урнашкан? Новгород. Кайда? Новгород. Кычкырыбрак әйтә. Новгород. Волгоград. Дәвам итәбез. Ленинград шәһәренең хәзерге атамасы. Санкт-Петербург. Дөрес. Җиңү хөрмәтенә аттырылучы бәйрәм фейерверкы. Салют. Дөрес. Дошман зотын күкрәге белән каплаган батыр якташыбыз. Алга. Гази Нургафиятуллин. Җирне казып эшләнгән торак урын, ныгытма. Подземный баз. Землянка. Яу кырыннан әйләнеп кайтмаган каһарманнарыбызның исемләре язылган басма. Алга. Хәтер китабы. Герман дәүләтенең рәсми булмаган атамасы. Алга. 3-нче рейх. Бөек Ватан сугышы ничә ел дәвам иткән? 4 ел. 4 ел, дөрес Зөфәр. Һәм син бу турда 5 балл җыйдың. 4-нче турыбыз тәмам. Берничә мизгелдән уенга нәтиҗә ясарбыз. Бүгенге уенда катнашучылар тарих буенча белемнәрен сынады. Һәм сынатмады дияр идем мин. Икесенә дә әфәрин диясе килә. Шулай итеп безнең әлеге уенда Зөфәр 40 балл, Айзат 43 балл җыйды. Безнең барыбызның да теләге бер. Дөньялар тыныч, күк йөзебез аяз, киләчәгебез якты булсын иде. Шундый теләкләр белән без уеныбызны тәмамлыйбыз. Киләсе атнада очрашканчыга кадәр сау булыгыз! Sağ olun.